Хәерле кич. Быелгы җәй Татарстанда төшерелгән фильмнарга бай булды. Микулайдан алган хисләр сүрелмәде. Байбулат Батулланың тиздән чыгасы Ядәш исемдә турында сөйләшә башладылар. Август ахырында татар зыялылары тагын бер фильмны күрә алды. Сүз Алмаз Нургалиев төшергән Җылак турында бара. Студиябездә ябык ишекләр артында махсус чакырылган тамашачыга күрсәтелгән Җылак фильмы турында сөйләшергә җыелдык. Фильмның төп герое Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Әсгар Шакиров. Мәскәүдән беренче курсын тәмамлап кайткач, әтиән ине беренче тапкыр күргән кебек булдым. Мен инде хәзер аның йөзен дә хәтерләмим. Чөнки рәсемгә төшкәне булмады. Әнинең яшь якта колхоз фермасын төзегәндә таш күтәреп. Тагын бер кат хәерле кич. Алмаз синнән башлыйсы килә. Берникадәр жанрыннан һәм эчтәлегеннән башлыйк. Нинди жанр бу? Берәүләр нәфис фильм ди, икенчеләр документаль фильм ди һәм эчтәлегендә нинди вакыйгалар ята? Нинди вакыйгаларга басым ясадың? Хәерле кичләр булыгызга, хәерле кичләр Альберт. Шуннан да әлеге фильмны инде мин нәфис фильм итеп төшердек безнең команда, ләкин инде шуннан да төрле сүзләр йөрде. Кемдер документаль фильм ди, кемдер инде аны исповедь дип әйтүче булды, тәүбә итү, булады инде татарча. Бу өчен барлыкта инде нәфис фильм, нәфис итеп фильм дип уйланылган. Һәм дә инде әлеге фильм эчендә үзебезнең мәшһүр дип әйтсәм дә дөрес булыр. Шәхсебез Әсгар абый Шакировның тормышына һәм дә аның фикерләренә багышланган бу фильм. Аның фәлсәфәсенә. Төбәй бер монда фәлсәфәседер инде Әсгар абыйның. Шулай дип әйтсәм дә дөрес булыр. Һәм дә инде монда төрле ниндидер элементларда сөйләгән сүз дә юк. Псевдодокументалистик дип әйтергә мөмкин. Кыскача гына әйтсәң шулай дип әйтергә мөмкин. Әлбәттә инде тамашачы әлеге фильмны караганнан соң үзенә тагын да башка әйберләр табыр. Төрле темаларга җавап дигән фикердә мин, ник дигәндә менә нәкъ әлеге ябык күрсәтүдән соң әлеге фильмны андагы фикерләрдән соң бу туган үземнең күзаллавым. Дөресен генә әйткәндә, менә шушы әле без күреп узган кадрларны гына алып фикер йөртсәк, бик оста һәм зауыклы төшергән документаль фильм дип әйтергә булыр иде. Менә шушы өлешен генә алсак. Юктыр, мыймандан килешмәник дигәндә бик авыр әйбергә әйләнеп килә бу. Әлбәттә документаль фильм дигәндә ни өчен алай дип әйтәмен мин. Менә күз алдыгызга китереп карагыз. Менә синең балаң туа һәм син аңа мәсәлән Гали дип кушасың яки индәндә Вәли дип кушасың. Икенче берәү килә дә аңа Ваня ди. Ошамай бит инде ул. Шул нәрсә инде бу. Бу нәфис фильм итеп төшерелгән. Монда менә күрәсез актерлар, алар безнең Россиянең 4-5 регионыннан җыелган актерлар, булар инде сойланып, шундый мәтәге һәрбернең шалымнары монда театрдан түгел, монда төрле. Монда халык театрлары да, монда әйтәм бит, минем уйланышым буенча, инде үземнең уйлавым буенча, мәсәлән, һәрбер җирлеккә туры китерелергә тиеш иде актеры, мәсәлән, авыл күренеше икән, авыл кешесе икән, аны авыл кешесе уйнарга тиеш. Әгәр дә инде без шәһәрдәге ниндидер күренешне алып барабыз икән, һәм шәһәр кешесе икән, анда инде шуннан да теге профессиональ актер булырга мөмкин. Безнең Казан актеры, әйтәм бит, мәсәлән, Мишәр роле барында, ансын үзебезнең Түбән Новгородтан чакырылган актерыбыз, әйтәм бит, монда төрле актерлар. Бу берничек тә документаль фильм була алмый шул. Шушы урында жанр сорауына зур итеп нокта куябыз һәм автор йөрәге скрипка түгел, уйнамагыз, пожалуйста, дип кенә әйтәсе килә. Менә актерлар турында әйтеп киттегез. Актерлар чыннан да әлеге фильмның уңышы дип әйттеләр, матбугат чараларында да, чөнки без һәр фильмда күреп ияләшкән актерлар уйнамый, ниндидер яңа йөзләр бар дип әйтәләр. Ринат әфәнде, сез режиссер буларак ничек бәялисез актерларны? Ошадымы, юкмы?
Фильм минем өчен зур вакыйга булды. Монда жанрның нинди форматта булуы төп әйбер түгел. Монда бу фильмның экраннарга чыгып, татар мөхитендә зур вакыйга булуын мин ассызыклап үтәсем килә. Менә артистларга килгәндә, шуннан да бу әлбәттә дә театр артистлар да бар. Ләкин Алмаз шул кадәр алар белән уртак мөнәсәбәт таба белгән. Театр сәнгате ул бит шул кадәр теге ясалмалылык белән, ул шул кадәр теге күп кенә без педальгә басып үзебезнең хисләребезне бирәбез. Бу чиракта Алмаз шушы артистлар командасын кино дәрәҗәсенә тәңгәл китереп, аларны кычкырмыйча, акыллы итеп, күңел түреннән чиста итеп сөйләшә белергә һәм кадрда яшәргә өйрәткән. Бу минем өчен көтелмәгән әйбер. Бер караганда, бу режиссерның уңышы дип уйлыйсыз? Бу режиссерның зур уңышы дип саныйм мин. Һәм артистларны сайлау мөмкинлеген, сайлау моментларын һәм аларның кадрда яши белүе Алмазның бу зур теге батырчылыгы турында әйтәсем килә минем. Һәм ничек безнең бит барыбер киноиндустрия зур түгел. Менә бу чиракта Алмаз шушы фильм аркылы безнең театр артистларын, менә әйткәнемчә, фильм дәрәҗәсендә фикерләү теге тигезлегенә китергән һәм бу зур плюс дип саныйсым килә мин. Мин артистларны танымадым. Әлбәттә, менә Минзәлә театрында мин үзем эшләгәнем дә бар, күп кенә спектакльләр. Анда шулай туры тәңгәллек килгән. Анда ясалмалылык юк. Һәм бу Минзәлә театр артистлары башка театр артистларының менә бу фильмда катнашып чистарындылар. Һәм кино форматын ничектер теге командасын тагын да арттырдылар дип саныйсым килә. Менә беренче 5 минутын караганда мәйтәм, нәрсә соң бу? Ничектер актерлар башкача уйный дигән менә шундый беренче фикер тудымы? Фәрит абый, сез беренче 5 минутын караганда нинди фикерләр булды һәм Тулайым фильмны караганнан соң нинди хисләр белән чыгып киттегез? Без бүген таяну нуктасы дигән тапшыруда милләтнең таяну нуктасы шәхесләр. Әсәр абый шәхесләр турында китап язган шәхес. Шәхесләрнең шәхесе. Һәм бу фильмның беренче хәрефеннән җылак дигән сүздән үк мин бу фильмны бик ошаттым. Илак та түгел, җылак. Адам баласы шатланса да җылый, киенсә дә җылый. Бу русча әйтсәк, театр одного актера. Bütün диапазонны үз içine ала. Һәм Әсәр абыйның интонациясы. Бу интонация бүген татар милләтенең халәтен, аның бүгенге иштәлеген шуның кадәр төгәл бирә ки. Менә аның соңгы монологына барып җиткәч, ул бигрәк ачык чагыла. Аның даже һәрбер мимикасы да изендәге бу турда сөйли. Һәм Алмаз Нургали улы бик начар бер әйбер эшләгән. Шуның кадәр потолокны югары күтәргән. Башкалар турында фильм төшергәндә аңа шактый кыен булыр дип уйлыйм. Киләчәктә. Чөнки Әсәр абый бу чиракта менә русча әйтсәк в точку. Икенчесе, фильм биткәндә бик матур чиста тавыш белән саундтрек тиларында яшьләр бүген лейтмотив җыр белән тамамлана. Бу җырга мин гашыйк булдым. Аның да интонациясы һәм аның иштәлеге Әсәр абыйның бөтен гомерен бер моңлы сагыш дәрәҗәсенә күтәреп куя. Тагы да куандым. Ул җырны Алмаз Нургали үзе җырлаган. Аның консерватория белеме булу сәбәпле бу җыр 10 ел элек чыккан булса да, менә бүген менә шушы ике интонацияның, Әсәр абый интонациясы һәм у җырның интонациясы шуның кадәр бер-берсен тәңгәл килә ки, әлбәттә, мин уйлыйм, бу беренче мәртәбә татар яшәгән төбәкләрдән җәлеп ителгән артистлар белән яшьләр командасы
ülkönler turunda bik diren felsefeli nefis film. Nuşuluk vakitte ispovich. Yani tövbe kitiru. Yani yangadan imanga kaytu derecesinde Tatarga müracaat etu film işlegen. Kimler için? Balalar, hamılıklar için. Ülken buğun, hem orta buğun. Mana şuşulardan çıkıp bizimle salıp karasam, min bu film bilen bir kanaat. Hem uylayayım. Her abi kanaat miken, yok miken, bunu biz reklamdan sonra açıklarga tırışırız. Xeyirli kеш, Тоян Нуктасы студиясында bu yılғы зур премьераларның берсе Алмаз Нургалиевның Жылақ фильмы турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Алмаз, режиссер кеше әлбәттә инде ул монтажлау, видеоны кискәләү, ялгау осталыгы белән камил эш итә белүче кеше. Монда бит инде Әсгар абыйның фәлсәфәсе турында сүз бара, аның мөрәҗәгате бар, аның әйткән сүзләре бар. Ни дәрәҗәдә тоташ кисәк, тоташ фикерләр ул. Ничек итеп, менә шушы фильмга сыярлык, менә шул кадр артындагы тавышны җыеп бетереп булды. Әллә ул төрле урыннардан алынган һәм шушы син күзаллаган фильмга туры китерелгән фикерләрме? Ни дәрәҗәдә Әсгар Шакиров үзе шушында һәм ни дәрәҗәдә ул канәгать үзен күргәннән соң экранда? Шуннан да бу эш минем өчен яңалык та булды, дебют дип әйтәр инде. Ник дигәндә мин сценарист буларак та әлеге фильмда чыгыш ясадым. Инде эштәлеккә килгәндә сүздә мин тулайым менән инде Әсгар абыйның интервьюлары бар, китаплары бар, үзе белән дә сөйләшү, аны сөйләшеп утырып, языртып алып, шушы бөтен әйберне туплап, сайлап алдым инде. Берничә үзекне тормышыннан булган. Һәм бердән-бер әйбер, әлбәттә, әлеге үзекләрдә мин үземнең фикеремне дә керттем, анда ниндидер үземнең күзаллаулар, үземнең ниндидер әйтеп бирәсе килүме. Мәсәлән, 3нче бүлеккә киләбез икән, анда 3нче звонок дип әйтсәң буладыр. Дигәндә ул безнең 3 звоноктан тора, 3 кыңгыраудан тора инде. Менә һәрбер тамашачыга да таныш Камал театры кыңгырауы. Менә шу 3нче кыңгырауга аеруча мин игътибар итәргә тырыштым. Мәсәлән, инде шулай дип әйтергә мөмкин. Ә инде монологларга килгәндә, әлбәттә, сүздә юк. Шушы бөтен үз тормышында әйтеп язып калдырган сүзләрне Әсгар абыйның мин ниндидер бер излеклелеккә салырга тырыштым, сүздә юк. Ләкин анда бер генә кәлимәдә минем сүзем юк. Бүлдерәм, гафу ит, Алмаз. Яшерен батырын түгел, Әсгар абый моны үзе дә әйткәне бар, минем белән эшләве авыр дип. Ни дәрәҗәдә компромисс табып булды һәм шуннан да менә төп сорауга җавап бирелмәде. Әсгар абый канәгатьсез? Дөресен әйткәндә, Луиза бит инде минем белән эшләгән кеше. Миндә бит җиңел түгел. Миндә үз фикерем бар. Сүздә юк, Әсгар абыйның үз фикер, ул шәхес. Әгәр ул бер шәхес турында сөйләшәбез икән, ул бит шәхес дип кенә әйтә, торган гаты бар Әсгар абыйның. Ягъни үз сүзен бирми торган гаты бар мөмкин. Миңа беләсез, миндә кулай бер әйбер булды. Мен Әсгар абыйга үзендә дә әйтә идем мин. Әсгар абый, мәсәлән, мин сценарийны яздым. Әсгар абый белән без фикерләшәбез. Әсгар абый кыпша үз фикерен әйтә, сүздә юк. Сүз әйтеп кенә калмыйбыз инде. Анда бәхәскә дә китерә мөмкин. Төрле вакытлар була, көлешеп тә алабыз. Җылашып та алдыңызмы? Юк, ялашып булмады. Җиткән, җылак исеме дә җиткән фильмга. Һәм менә шу вакытта без бөтен язманда мин языртып бардым. Бу минем үземнең өчен дә, киләчәк өчен документаль ниндидер бер архив ул минем өчен. Һәм фильмда катнашкан һәрбер яшь Әсгарга мин әлеге язмаларны җибәреп бардым. Әсгар абыйны өйрәнсен өчен. Кыскасы, кыска гына әйтеп әйтсәк, әлбәттә, безнең бәхәссез, гомумән сәнгать ул бәхәссез барлыкка килә алмыйдыр. Мин сценарист буларак та, режиссер буларак та, читтән күзәтүче буларак, күзәтеп, тамашачыга тапшыручы әлеге шәхеснең фикер йөртүен, аның тормышын, аның шикләрен үзе буенча, аның уйларын менә тапшыручы. Айрат, без ни дәрәҗәдә бүгенге көндә үзебезнең менә шәхесләребезне шушындый форматта күрсәтү, аларның биографияларын язу булырга мөмкин, хезмәтләрен өйрәнү, яңадан бастырып чыгару, һәм башкасы. Бу дөньядан киткәннәрне шулай ук инде барларга була, хатирәләрен, мемуарларын дип әйтик инде чыгарырга була. Бүгенге көндә арабызда яшәүчеләрне ни дәрәҗәдә барлап
чыгарга өлгерәбез без. Һәм ни дәрәҗәдә аларны шушы яктан да күрсәтергә өлгерәбез? Ул юнәлештә берәр төрле аерым эш бармы дип сорыйсы килә. Бу чынлап та бик җитди бер проблема булып тора. Без яшәгән шәхесләребезнең бәлки хатирәләрен дә язып куярга өлгермибез. Аларның бәлки кай вакыт кадерен дә белмибездер. Менә Җылак фильмы дигәндә бу безнең сер түгел. Бу кино мәдәният министры тарафыннан ярдәм күрсәтелде һәм бу ярдәм конкурс кысаларында булды. Алмаз конкурста җиңде. Матди ярдәме зур булмаса да ул фильмны төшерергә мөмкинлек булды. Һәм ул категория, һәм хәзер әйтеп куям. Әгәр дә мәдәният министры булмаган булса, сүздә юк, акча җитәрлек булмады, без бушка тотынмаган буларлык. Һәм рәхмәт, һәм ул категория, конкурсның категориясе шәхес иде. Һәм без ел сайын шундый кинолар өчен субсидиялар конкурсын уздырабыз, һәм безнең ел сайын шәхес исемле категориябыз бар. Үз вакытында башка Шакировка багышланган фильм төшерергә планда бар иде. Һәм Шакиров турында биреп караучылар булды. Хәтта төшерә башлаучы бер команда бар иде, әмма пандемия сәбәпле бераз туктатылды ул. Һәм инде башка шәхесләр буенча да монда татар шәхесләре турында гына сүз алып бармы. Гомумән Татарстан мәдәниятенә карый торган шәхесләр турында аларга карата да документаль фильмнарда төшерелә, нәфис фильмнарда төшерелә. Мин үзем тамашачы булам. Субсидиялар да бардыр, конкурслар да бардыр. Әмма без андый фильмнарны күрмибез. Менә Алмаз төшерде. Каясын ул фильмнар? Бу 21 елгы ялышмасам конкурсның нәтиҗәсе. 21 елда ул башланды. Менә 22-дә, 23 елларда. Алла бирсә, күрәчәкбез димәк, алга таба. Күрәчәкбез. Әлбәттә, хатирәләр дигәндә безнең бүген исән сау булган зур шәхесләребезгә карата булган китаплар бераз булса да ул бастырыла. Шулай ул конкурс кысаларында безнең мәсәлән китапка 50-дән артык заявка бирелә. Без 7-сен 8-ен генә ярдәм күрсәтә алабыз елына яхшы тираж белән матур тышлыкта һәм шулар арасында шәхескә багышланган да китапларыбыз бар. Шуңа күрә адымнар ясала, бәлки кемгәдер алар зур булмаган адымнар итеп күренәдер. Монда алга таба менә мондай фильмнар чыкса, күбрәк игътибар булса, ярдәме дә күбрәк булыр дигән өметтә калабыз. Һәм мин инде фильм турында бер ничә фикерне әйтәсем килә. Чынлап дигәндә кино индустрия быел ниндидер прорыв дип әйтим рус сүзе белән. Ниндидер менә шундый дәрәҗәгә җитте ки, фильмнарда, яхшы сыйфатлы фильмнарда артачак дигән өметтә һәм фильмнар саны да артачак дигән өметтә калабыз. Һәм иң мөһиме яшь талантлы режиссерларыбыз, актерларыбыз бу фильмнарда, бу фильмны төшерүдә төп рольне уйный. Һәм менә күрәбез, Казан театрлары монда булмады дирәк Асқар абыйдан башка. Төп рольне инде төбәк безнең татар төбәк театрлары һәм Татарстаннан тыш театрлары булса, Оренбург театры да, Туймазы театры да монда уйнады. Бу безнең өчен шулай ук бик тә шатлыклы шундый вакыйга булды. Димәк, безнең ул театрларыбыз яхшы дәрәҗәдә, сыйфатта кинода төшерергә мөмкин кешеләр булып торалар. Без тапшыру башында тик торганнан гына искә алып узмадык. Микулай фильмында Ядәш исемдә чыгачак зур премьера булып, Алмазның фильмы шулай ук Җылак. Алмаз да бер үк сүзне әйтә, Байбулат та шул ук сүзне әйтә. Әгәр дә тамашачы булса һәм бу фильмнарга тамашачы йөрсә, һәм безнең җитештерү командасы, продюсерлар дип әйтик инде Байбулат очрагында, бу өлкәдә һәм бу юнәлештә дә тамашачы һәм түләргә сәләтле тамашачы бар икәнлеген күрсә, әлбәттә бу фильмнар дәвам итәчәк.
ди ул. Ренат әфәнде, татар театраль халык спектакльләргә бик яратып йөриләр. Аудитория бар дип әйтик инде, ел сайын дистәләгән премьералар чыгарлык мөмкинлек бар. Шулык тамашачыны фильм ягына, кино ягына бурып була микән? Шулык аудиторияны җыеп алып була микән фильмнар белән? Хикмәт нәрсәдә ул? Спектакльләр озынрак, фильмнар кыскаракмы ул? Аерым бина булмау аркасындамы ул теге? Менә мин Кариев театрына барам дип бара бит инде кеше. Нәрсәдә күрәсез сез бу аерманы? Безнең халык борынгыдан театр сәнгатен нык ярата һәм аның белән инде ул теге бергә яши, татар булган җирдәге театр булган һәм менә бу театр сәнгате ул шул кадәр югарыга китте. Ул югарылыкта тора. Безнең 12дән артык дәүләт театры бар безнең җөмһүриятебездә. Халкыбыз безнең театр сәнгатен нык ярата. Һәм менә театр сәнгатен яраткач, менә яңа чыккан фильмнарда татар театрында уйнаган артистларны күреп, алар кинога да тартылалар. Ягъни бер сәнгать икенче сәнгатьне үзе артыннан тарта башлады. Һәм менә бу яшь татар киноиндустриясын яхшы гына фундамент бирүче, ул барыбер театр сәнгате. Театр тамашачылары театр аркылы хәзер кино фильмнарны яраталар. Һәм менә шундый сукмаклар салына башлады. Революциядан соң, инкыйлабтан соң дәүләт популярлаштыруда театрны бик тә зур роль уйный. Әгәр дә безнең опера театры сәнгатен карыйбыз икән, һаман да шул дәүләт, Совет дәүләте Мәскәүгә чакыртып, Җәлилләр, анда Ключаревлар, анда Жигановлар бөтен өстенә җыеп, ниндидер ярдәм күрсәтә. Миңа калса, шундый авыр чорда әле ул сәнгать башланган чорда. Бәлки мин кайлар ялашармындыр, төзәтеп китерсез, Ринат абый. Киноны алсак та, әгәр дә дәүләт белән бергәлектә алып барылмый икән, популярлаштыру, нәкъ популярлаштыру. Вот и телевизион фильмнар турында сүз бармы? Нәкъ автор фильмнарына төрле яклап карарга кирәктер. Әлеге эштә нәрсәгәдер ирешеп булмый. Акчаны ул кадәр ул шиксез акча түгел бит инде. Грантлар, субсидиялар белән бүлеп бирелсә дә, аны әле бүлеп тә бетерергә кирәк. Эшмәкәрләргә ни дәрәҗәдә таянырга була икән хәзерге заманда менә шундый сәнгатьләрне үстерү юнәлешендә? Мен уйлыйм, бүгенге көндә менә Алмаз әфәнденең Бөтендөнья татар конгрессына эшләп китүенең дә мин файдасын күрәм. Ул менә шушы регионда яшәүче татарлар белән багланышка кирде. Һәм бу юнәлештә бер яктан дәүләт Татарстан хөкүмәте ярдәм кылса, икенче яктан менә шушы регионда яшәүче татар байлары, ак байлар, алар ярдәмгә киләчәкләр. Әлбәттә, Әсәр абый турында сез сорау бирдегез. Әсәр абый ничек карады? Әсәр абый ул көнне ул бик матур итеп җылмая да белә, затлы итеп җылмая белә. Ул көнне ул бик матур итеп, затлы итеп җылмайды. Ул канәгать иде. Канәгать иде. Аның бөтен гаиләсе килгән иде. Әмма ләкин мин бу фильмны Камал театрында җыеп та күрсәттерим. Бөтен Камал театры артистлар өчен. Ни өчен? Әйтеп киттеләр, Совет чорында авыр чорлар булса да, нинди профессиональ дәрәҗәдә артистларны әзерләүгә мөнәсәбәт куелган булган. Әсәр абый үз фильмында әйтә, мин беренче мәртәбә татар артистын Мәскәүгә Щепкин театрына барып кергәч, Зәңгәршәлне уйнаганда күрдем ди. Мин бүген күз алдына да китерә алмыйм. Ниндидер студент, абитуриент, татар артистын күрмәгән, әмма ләкин театр училищесына барып керә. Әсәр абый турында тәүлек буе сөйләшү була, әмма вакытыбыз шикле, безгә тәмамларга вакыт. Ни дисәң дә, без быел аяк терәп үзебезнең премьераларга барабыз дип сөйләшерлек хәлдә. Һәм ул премьераларның берсе, һәм бүген безгә бик матур, төпле әңгәмә бүләк иткәне, һичшиксез Җылак фильмы, күрми калмагыз. Әлегә без әллә нигә бер төшерелгән фильмнарга да шатланып, риза булып яшибез. Саулау мөмкинлеге күбрәк булсын иде дигән теләктә саубулашабыз. Таяныр нокта һәрвакыт бар. Рәхмәт сезгә бик зур.